Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең өчен һәр вакыттагыча кызыклы һәм мавыктыргыч видео язмалар әзерләп куйды. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Нәҗип Җиһанов. Менә хәзер ничә ел узды аның безнең дөньядан киткәнгә. Менә аңа бәя бирү көннән-көн арта. Кем икәнен сизә башлыйсың. Халык санын исәпкә алу тиздән. Тарихка карасаң да, хәтта патша вакытында да халык санын алу ул ниндидер бер политик төсмөр алган. Шуңа күрә фальсификация мәсьәләсе ул әлбәттә бүген дә актуаль. Меңгә якын уку әсбабы татар телендә. Удмуртиядән үз хәбәрчебез. Бу яңа дәреслекләрнең кайтуы бик тә зур куаныч. Телне саклауда һәр алымда уңышлы. Без халыкларны хукук сарап монитор итеп каршы ала торган дик. Монда инде мөмкинлек булмагач, безне өйрәнергә туры килде. Татарстанда бүген гамәлдә булган музыка сәнгате оешмаларының барысы да диярлек аның тырышлыгы белән ачыла. Алар арасында Казан дәүләт консерваториясе, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет академия театры, Татарстан дәүләт симфоник оркестры, Татарстан композиторлар берлеге, Казан махсус урта музыка мәктәбе. Сүзебез композитор Нәҗип Җиһанов турында. 15 гыйнварда композиторның тууына 110 еллыгын билгеләп үттеләр. Шәхесләр сәхифәсендә Советлар Союзы һәм ТССРның халык артисты, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, 2 тапкыр 2нче дәрәҗә Сталин премиясе лауреаты, социалистик хезмәт герое, композитор Нәҗип Җиһанов. Уйласаң гаҗәп бит. Нәҗип Җиһанов җаякта туган, Мәскәүдә укыган, тик Казанга татар музыкасы үсешенә булган мәхәббәте сокланырлык. Иделгә карап сәгатьләр буе басып тора иде дип искә алалар аның турында. Назип Гаязович, он был патриотом своего народа, только не кричал об этом, а просто делал дело. Әнисе Газизә гармунчы була, матур җырлый. Композитор 5 яшьтә ятим кала. Балалар йортында тәрбияләнә ул. Авыр вакытлар. Бер автобиография хикәясендә булай дип яза. Было голодно. Нам в детском доме выдавали на целый день кусок хлеба и воду. А утро у нас начиналось то, что мы к ограде подходили, подъезжала телега, и мертвых воспитанников вместе с еще живыми сгружали и увозили куда-то. Лечить было некому и нечем. Балалар йорты аның һәр вакытта алдынгы, җиңү белмәс холкын формалаштыра. Музыкага мәхәббәт тә биредә туа. Бер көнне тәрбияче бүлмәгә тартма алып керә. Открыла крышу, и вдруг мы увидали какие-то белые или черные полоски. Потом мы знаем, что называется клавиатура. Она села и стала играть. Это был такой праздник для нас. Мы вообще были зачарованы. Ну вот, и она ушла. И мы начали каждый пальцем стукать. И я подошел к этому инструменту и обратил внимание, если я стучал на черные эти клавиши, получалась татарская песня. И я в этот вечер сыграл татарскую песню. 17 яшында апасы Фәйзә янына Казанга килә. Музыка техникумында укырга тели, керә алмый. Соңрак Мәскәүдә укый. Шагыйрь Муса Җәлил белән дә шунда танышалар. Икесендә татар операсы булырга тиеш дигән фикер берләштерә. Аннан Казанда бер йортта яшиләр. Алтын чәч операсын иҗат итәләр. Композитор тустына бер кайчан да хыянәт итми. Бөтен ил Җәлилне сатлык җанга санаганда шагыйрь дигән опера иҗат итә. Соңрак бу темага яңадан кайта. Җәлил СССРның зур театрында, оннан чит илдә куелган беренче татар әсәре була. Нәҗип Җиһанов 8 опера, 3 балет, 17 эре симфоник әсәр, сюиталар, җырлар, күп санлы камера, вокаль һәм инструменталь әсәрләр авторы. Казанда опера театры ачылганда аның качкын әсәре куела. Һәр нәрсәдә беренче була. Хәтта консерваториядәге орган барлыкка килүенә дә Нәҗип Җиһанов сәбәпче. Композиторны ак рояль хуҗасы да диләр. Этот рояль родился почти сразу вместе с консерваторией. По известным мне сведениям, Назип Гаязович перевез его из Ленинграда, а в Ленинграде он его нашел по совету Дмитрия Дмитриевича Шостаковича. За этим роялем получили образование практически все композиторы, которые учились у
Назип Гаязовича искусству инструментовки. Нәҗип Җиһанов һәр студентыннан күпне таләп итә, шул ук вакытта ярдәмгә дә килә. Талантлы кешене күрә белгән ул. Ссылали на студентов на картошку. Жиганов не дал студентов, пианистов и скрипачей туда послать. Его вызвали в обком партии и сказали, что там сейчас партийный билет на стол положишь. Но он сказал, вы знаете, я не дам вам хрустальными бокалами забивать гвозди. Менә ул без яшь укытучыларга үзенең менә шушы бик теге таләпчәнлеге белән күп ярдәм итте. Без беләдек, әгәр дә без ниндидер эшне эшләмәсәк, Нәҗип абыйның шелтәве була. Тырыш кешене ярата, ялкауларны күрә алмый торган була ул. Музыка өлкәсендә хәтта балаларына да ташлама ясамый. Поскольку где-то лет с 5 я стал заниматься на фортепиано, то, естественно, хотел быть музыкантом и поступить в 10-летку. А там ведь экзамены предполагались. Вот я очень готовился, и мне было 6 лет, и я провалился. Вот Назип Гаязович со мной дня 2 не разговаривал. И когда я защищал диплом в Казанском университете, я заканчивал кафедру генетики на биофаке на нашем, не было бумаги в Казани. Я попросил отца принести пачку бумаги с работы. Я говорю, у тебя наверняка есть. У него подскочило давление, он 3 дня со мной не разговаривал. То есть он сказал так, ты что, хочешь, чтобы я украл? Шулай да гаиләдә ачык, кайгыртучан иде дип искә алалар. Нәҗип Җиһановның бер кызы һәм 2 улы булган. Может быть, где-то домой он приносил какие-то элементы переживаний рабочих. И тем не менее он нас ими не грузил. То есть он старался быть отцом мальчишкой. Музей композитора Назиба Жиганова – это музей-квартира. Он расположен там, где Назип Гаязович провел последние 17 лет своей жизни, с 1971 по 1988 годы. Это 4-комнатная квартира. Назип Гаязович здесь жил со своей супругой Ниной Ильиничной и с младшим сыном Иваном. Нәҗип Җиһанов музей фатирында бер уникаль экспонат саклана. Ул да булса Җәлил операсына клавир. Нәрсәсе белән әлеге басма кызыклы соң? Биредә зур шәхесләребезнең имзалары саклана. Нәҗип Җиһанов, Җәлил операсында төп рольне башкарган Хайдар Бигичев, дирижер Фуат Мансуров, 1988 ел дип язылган. Димәк, әлеге имза Нәҗип Җиһановның иң соңгы автографларының берсе була. Нәҗип Җиһановка каршы мәкаләләр язалар. Алар эссез югалмый билгеле. Уфага Җәлил операсын карарга барыр алдыннан композитор улына шалтырата. И отец позвонил и сказал, что улетаю в Уфу на гастроли, не хочу туда ехать. У него было предчувствие. И я себе много раз потом говорил, что вот в любое другое время, если бы у меня не было в буквальном смысле слова, я не утрирую, ребенка с температурой 40 на руках, я бы услышал это настроение, и я бы просто сорвался бы и приехал. Я отделался какими-то фразами: папа, ну что ты на самом деле, ну, все будет хорошо, да. Он говорит, да что ты, я хочу с тобой попрощаться. Уфада Җәлил операсы зур уңыш белән үтә. Тамашачы 15 минут кул чаба. Төнлә Нәҗип Җиһановның гомере өзелә. Безнең менә республикада нинди сәнгать уку йортларымы, симфоник оркестрымы, опера театрымы без аңа бурычлы. Ул менә шуларны барысында булдырды. Нинди улы йөрәкле һәм менә кайгыртучан, алга 50-60 елга караган ул, күргән ничек буласын. Менә хәзерге тормыш, хәзерге менә безнең консерватория, берничә бинабыз бар. Ул инде шул хәтлем сөенер иде. Нәҗип Җиһановның зур хезмәте укыту системасы булдыруда. Консерватория эчендә махсус музыка мәктәбе ача ул. Человек, который изменил качество жизни здесь, в Казани, в Татарстане. Почему, вы спросите? Почему качество жизни меняет? Чего такого сделал человек, который открыл консерваторию? Консерватория в любом городе меняет качество жизни. Многократно общался с Назип Гаязовичем и слышал от него многие суждения о жизни, о творчестве. Если коротко выражаться, не останавливаться на достигнутом, двигаться дальше, развивать все то, что построено.
консерваторияда Нәҗип Җиһановның традицияләре дәвам итә. Илдар операсына алынган идек без, яшь студентлар белән ул вакытта. Без аңа тотындык, шуны кичкенә актын эшләдек, үзебезчә ниндидер монологлар да сыман булды, диалоглар да эшләдек. Ул мине кызыксындырды музыкасы белән. Нәҗип Гаешның музыкасы бигрәк матур, тылсым. Нәҗип Җиһановның тууына 110 ел булган көннәрдә улы Иван композиторның шәхси архивындагы материалларны Россия музыка милли музеена тапшырды. Биредә аның кулъязмалары, көндәлекләре, хикәяләре, хатлары бар. Аларны әле өйрәнергә кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. 2021 ел зур вакыйгаларны үз иченә ала. Агымдагы елның апрель айында халык санын исәпкә алу узачак. Бөтен дөнья татар конгрессында узган Милли шураның киңәйтелгән утырышында сүз нәкъ шул турында барды. Онда халкыбызга мөрәҗәгать тә кабул иттеләр. Тулырак безнең видеоязмада. Берничә минуттан бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетында Милли шураның киңәйтелгән утырышы башланачак. Монда чит илләрдән, чит төбәкләрдән 500-дән артык иҗтимагый татар оешмалары җитәкчеләре һәм инде әлбәттә монда шулай ук Милли шура әгъзалары катнашачак. Чара Zoom элемтәсе ярдәмендә уздырыла. Анда Милли шураның 14 әгъзасы залдан катнашса, Татарстан Республикасыннан 11, Россия Федерациясыннан 28, чит илдән 10 кеше онлайн режимга Россиянең 76 төбәгеннән һәм 31 чит илдән 535 татар иҗтимагый оешма җитәкчеләре һәм актив вәкилләре, татар матбугаты журналистлары да катнаша. Инде темаларга килгәндә, үткән ел кабул иткән татар халкының гамәл стратегиясе турында эшне алып бару. Шул ук вакытта без 5 декабрьдә үзебез өчен карар кабул иттек. 2021 елда ул татар халкының берлеге елы дип игълан итү турында. Һәм инде апрель айында җанисәп халык саны алу буенча зур кампания булачак Россиядә. 2020 елның декабрь айында Европа берлеге илләрендәге татарларның Европа татарлары альянсы халыкара ассоциациясе Европа берлегенең хөкүмәтнеке булмаган оешмалары конференция составына керү өчен документларын тапшырды. Әлеге оешмада бүгенге көндә 400 организация кирә. Комитет тарафыннан карар март айында кабул ителәчәк. Милли шура утырышы барышында Милли шура әгъзаларыннан торган 7 эшче төркем булдырылды. Алар халык санын алуга кагылышлы мәсьәләләр буенча шөгыльләнәчәкләр. Менимчә, бу безнең стратегияны тормышка ашыру буенча шул вакытта җанисәп дигәндә дә Милли шура халык санын алуга тагын бер яңа инициативасы белән чыга. Ул бөтен татар халкын берләштерә торган Татцифр исемле интерактив домен булдыру. Бу эшне хуплыйбыз. Шуңа күрә бу беренче безнең эскизлар. Татарстан Республикасы адвокатлар коллегиясе адвокаты Гөлнара Илдус кызы Сергеева халык санын алуга әзерлек барышында юридик төркемнең эшчәнлеге белән таныштырды. Менә межнациональный брак дип без әйтәбез инде. Менә минем үземнең семьяда шулай. Ирем рус булгач, үзем татар булгач, мин инде үз балалар белән сөйләшәм. Менә ничек сез үзегезне күрәсез? Минем улымның хатыны татар. Шуңа күрә мин өметләнәм, уйлыйм, ул инде татар дип үзен яздырды дип уйлыйм. Асын инде үзен нәрсә уйлашыр. Балалары да Кәви Кәрим Камал булгач, алар татар телен бик белеп бетермәсәләр дә, аларны аңлыйлар, алар белән татар телендә әби бабай сөйләшә. Шуңа күрә иң беренче шул сорауны уйларга тиеш кеше иҗавапта язганда ике национальность яса да беренче урынга куярга тиеш национальностьны үзенекен ясалар русский, татарский дип ясалар, татар теле аннарсын саналмый. Татарский, русский дип ясалар, татар теле санала. Дөресен әйткәндә, халык санын алу инде ул гадәти булырга тиеш. Анда ниндидер бер проблемалар да булырга тиеш түгел дип уйлыйм мин, чөнки безнең халык акыллы, ул үзенең нинди милләттән икәнен белә, үзенең гадәтләрен белә күбесе. Ләкин белмәүчеләр дә бар. Шуларга әлбәттә безнең үзебезнең позициябезне җиткерергә кирәк. Безнең бөтен максат законлы рәвештә үткәреп, фальсификациясыз, ялганнарсыз, һәркем үзенең теләгән мәсәлән, ул бит кеше хәтта татар телен белмәскә мөмкин, ләкин ул үзен татар итеп хис итә икән, ул әлбәттә татар. Анда һич нинди шик булырга мөмкин түгел. Шуңа күрә
Kim үзен нинди милләттән дип саный, ул шулай теркәләргә дә тиеш. Бүгенге көндә данлыклы тарихы, бүгенгесе киләчәге булган халкым, татар халкын гына лаеклы дип исәплим һәм барыбызны да җиңсезләнеш көрәшә. Шулай ук утырышта Бөтендөнья татар конгрессының татар халкына булачак Бөтен Россия халык санын алу белән бәйле рәвештә мөрәҗәгате тәкъдим ителде. Менә бу ике документны да, мөрәҗәгатьләрне дә аны гамәлгә ашыру һәм гомумән безнең татар җәмәгатьчелегенә җиткерү усулын аңларга кирәк. Һәм менә әлеге утырышлар башкарма комитет хезмәткәрләре тарафыннан да әлеге эшче төркемдә менә аларның бергә булуы һәм милли шура әгъзаларының менә гомум бер эштә катнашуы аның нәтиҗәсе булачак. Лейсана Садырдинова, Татарлар, Казан. Кайгылы хәбәр. Журналист, публицист, шагыйрь, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Гаяз Исхакый премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рәфиq Юныс улы Юнысов вафат. Ул узак еллар Казан утлары журналының баш мөхәррир урынбасары вазифасын башкарды. Якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Меңгә якын уку әсбабы татар телендә. Удмуртиядән үз хәбәрчебез. Бу яңа дәреслекләрнең кайтуы бик тә зур куаныч. Телне саклауда һәр алымда уңышлы. Без халыкларны кул кушарып, матур итеп каршы ала торган дик, монда инде мөмкинлек булмагач, бездән өйрәнергә туры килде. Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгы Удмуртия Республикасына татар теле дәреслекләре бүләк итте. Меңгә якын уку әсбабы туган тел укытыла торган мәктәпләргә таратылачак. Кадерле бүләкне иң беренчеләрдән булып Ижауның Габдулла Тукай исемендәге 6-нчы гимназиясендә кабул иттеләр. Биредә тулы татар сыйныфлары эшли. Укытучылар моңа кадәр кирәкле дәреслекләргә кытлык булуын ассызыклады. Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Удмуртиянең милли оешма җитәкчеләре татар теле дәреслекләрен иң беренче Габдулла Тукай исемендәге гимназиягә тапшырдылар. Монда милли сыйныфлар эшли, ә менә тиешле дәрәҗәдә белем бирү өчен кирәкле әсбапларга зур кытлык булган. Бик көттек. Чөнки кайбер сыйныфларда безнең китаплар юк иде. Шуңа күрә дә безнең өчен бу яңа дәреслекләрнең кайтуы бик тә зур куаныч. Бигрәк тә менә бу 9-нчы сыйныфларда әдәбиятлар, Хайдарова дәреслекләре, алар безгә хәзерге көндә бик тә кирәкле дәреслекләр. Дәреслекләргә Ижауның 97-нче санлы мәктәбе укытучылары да сөенде. Монда башлангыч һәм урта сыйныфларда татар телен фән буларак атнага 2 сәгать, 8-нче, 9-нчы сыйныфларда 1 сәгать укыталар. Туган телгә барлыгы 236 бала өйрәнә. Без ике төркемгә бүлеп укытабыз аларны. Бер төркем яхшы белгәннәр, бер төркем яңа гына өйрәнә башлаучылар. Белгәннәргә мин икенче төрлерәк биремнәр бирәм. Дәресләр шул. Татарча сөйләшәсезме өйдә? Әйе. Төсле матур китапларны балалар да яратты. Милли оешма җитәкчеләре дә, укытучылар да Татарстан Республикасына зур рәхмәтләрен җиткерәләр. Тиздән яңа әсбаплар буенча белем алуның нәтиҗәләре дә күренер диялар. Кыш бабай, ул безне ярата. Ул безгә күп итеп бүләкләр тарата. Калганнары шулай ук татар теле фән буларак укытыла торган мәктәпләрдә таратылачак. Ул безнең күбрәк Балезина районында һәм Юкамен районында урнашкан мәктәпләр. Шулай ук дәреслекләр бар. Без аларны татар теле курсларында, татар телен өйрәнә торган курсларга да таратачакбыз. Быел бик күп алифбалар килгән. Бездә менә татар оешмалары курсларда өйрәтә торган укытучыларыбыз алифбаларга ихтыяҗ кичерә иде. Менә без аларны алифбалар белән шатландырабыз дип уйлыйбыз. 21 гыйнварда Габдулла Тукай исемендәге гимназиядә татар теле буенча республика күләм олимпиада узачак. Хәзерге вакытта әлеге мөһим чарага ныклы әзерлек бара. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар.
Шит төбәкләрдә урнашкан татар авылларында аз комплектлы мәктәпләрне кыскартканнан соң татар теле һәм әдәбияты дәресләре кимеде, яисә бөтенләй юкка чыкты. Татар балаларын ана теленә җәлеп итәр өчен авылларда милли җырларга, гореф-гадәтләргә, биюләргә зур игътибар бирергә кирәк дигән фикергә килделәр. Шуңа күрә төрле конкурс, фестивальләр үткәрү бик мөһим. 2020 елда пандемия аркасында бу бик үк җиңел булмаса да, конкурс, фестивальләр онлайн үткәрелә торды. Салават күпере, уйнагыз гармуннар, яраткан моңнар. Уралда Әрәкәй милли мәдәни комплексы тарафыннан оештырылган бәйгеләр дә интернет аша үткәрелде. Яңа 2021 елда аларга нәтиҗә ясалды. Свердлов өлкәсенең татар чаралары календарен күп кенә еллар инде Түбән Серга районы Әрәкәй авылында узган фестивальләр һәм конкурслар бизи. Үзешчән артистларның музыкаль форумнары катнашучыларны бөтен Уралдан җыйды. Әрәкәйдә 2020 елда пандемияга карамастан чараларны туктатмаска, конкурсларны онлайн форматта уздырырга уйладылар. Бу оештыручылар өчен дә, катнашучылар өчен дә зур сынау булды. Үзебезнең оборудованиебезне иске икән без аңладык. Чөнки интернет белән эшләгән вакытта монда интернетның тизлеге дә күп вакытта туры килмәде беренчедән. Икенчедән оборудованиебездә, өченчедән әйткәндә программалар, программа обеспечение. Шуңа күрә барысында үзебезгә өйрәнергә туры килде. Монысы минуслардан инде. Төшерү вакытындагы һәм видео җибәргәндәге проблемалардан тыш, моның үзенә күрә яхшы яклары да булды. Транспорт чыгымнары юк, катнашучыларны урнаштыру һәм ашатуны оештырырга кирәкми. Шуңа гариза җибәрүчеләр саны да арта. Салават күпере конкурсы илнең 15 төбәгеннән 76 балалар коллективын җыйды. Яраткан моңнарда 6 төбәктән 56 солист һәм вокал ансамбльләре катнашты. Ә инде уйнагыз гармуннарда 200дән артык кеше чыгыш ясады. Конкурсның жюри әгъзаларын бергә җыю мөмкин булмаганга Әрәкәй милли мәдәни комплексы директоры актив сылтамалар белән бәя бирү өчен бит булдырды. Конкурсантларның чыгышын YouTube'та махсус канал аша күзәттеләр. Дөньяның төрле почмагында яшәгән татар менә шушы гала-концертны карый ала интернет челтәрләрендә. Бу димәк популярлаштыруның бер сылы. Инде без үзебезгә киләсе елда безнең шулай чаралар күп кенә булачак, бу конкурслар ел сайын кабатланачак. Үзебезгә инде шундый алым дип әйтсәм, алым алдагы көннәрдә үзләштерергә булдык. Инде беренче турны без онлайн форматта карыйбыз. Чөнки безнең географиябыз күбәя, без коллективларны күрәбез, иңшәп коллективларны азак икенче турга, Алла берсә менә шу пандемиялар бетсә, без аларны үзебезгә чакырабыз финал турына. Регионара финал туры булачак. Салават Гыбаев сүзләренчә, 2020 ел теләк булганда һәр нәрсәгә ирешергә мөмкинлегенә өйрәтте. Яңалыкка һәм үзгәрешләргә әзер булган фикердәшләр төркеменең мөһимлеген күрсәтте. Әрәкәйдә андый команда бар һәм яңа 2021 елга аларның планнары зурдан. Эльвира Хөснетдинова, Альфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Тапшыруыбызны Илдус Гыйләҗев шигырь юллары белән төгәллибез. Ул булганда адашмабыз, юлым туры, нурлы көнем, күз карасы кебек саклыйм, анам телен, татар телен. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз, исән-имин яшәгез.